Бала күңеле быяла, хакһыз кагылһаң овала. Үсмердәр менән нисек уртак тел табырга, нинди һүзләр менән күңеленә аскыс яратырга. Һаумыһыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова. Һаумыһыгыз, Лилия Эштана. Һаумыһыгыз. Лилия Эштана, балаларның һәр яшь осуры, ул яуаплы осур, шулай да ата-әсәләрдә айрылса бер сулауга һалган осурның береһе ул үсмерлек. Һәм бына әлеге вакытта нимәгә игътибар итү мөһим ата-әсәләргә? Үсмерлек осыры 11 яшьтән, кайбердә иртәрәк та 10 яшьтән башланып китә бит инде. 9 яшьтән башлана дигән хәбәр дә бар. Акселераторство дигән бер алдан үсү дигән төшенчә бар бит инде. Шул вакытта был ата-әсәләргә аңлар кирәк, был нормаль күренеш. Кеше үсешә, үсмер сага кризисын үтәргә тиеш һәм бага әзер булырга кирәк. Уны нормаль күренеш баланың ниндидер кимәлдә үзен иркенрәк тоерга, ниндидер бер мәсьәләләрдә үзе хәл итәргә, уннан кәңәш сорарга, менә шул вакытта уның үсүен, зураюын ата-әсә кабул итеп, аралашһа, мөнәсәбәт курһа, әлбиттә кризис булуы ла мөмкин, булыр да ул, ләкин ул еңелрәк үтә. Монда әйтергә кирәк инде, кайбердә менә ата-әсәләр бит инде, менә без дә үсмер булдык, без үсмер булганда улай булманык дигән фикерләр бар. Ысынлап та монда шулай да булырга мөмкин, чөнки уларның үсмер сагы икенче ямгыять курылышында, социаль тормышта барган. Хәзерге заманда, улар бит хәзерге заманда үсмер булып карамаган, шуга улар тулыгынса балаларды бөтә яктан да мин бар үземдә баламды аңлайм, мин үземдән баламды беләм дип улар исбат итә алмайдар. Чөнки замана икенче төрле. Бала бит ул замананың күрһәткесе һәм әйтергә кирәк, хәзерге замана ул катмарлы замана, шул тиклем күп мәгълүмат күп. Монда әйтергә кирәк, замана катмарлашты, төрле менә нимә яман, нимә яхшы дигән нәмәне элекке заманда, менә совет усырын алганда, комсомол оешмалары, пионер оешмалары гомумән авторитар рәвештә булһа, тоталитар рәвештә булһа, өлкәннәр тормышны әзерләй ине кешене. Гомумән тормыш нисек корылган һәм нимә яхшы, нимә яман икәнде лә аңлата торганнар. Бүгенге көндә менә был яктан ориентир юелган дип әйтергә кирәк. Шулай ук монда гаилә институтының да проблема кисерүе, күп кенә гаиләләр бит инде гомумән тулы булмаган гаиләләр күп. Шулай ук катмарлы гаиләләр күп, менә мәсәй кеше аерыла ла, яңы кешегә кияүгә сыка, ул кешенең балалары килә был гаиләгә, әсәйнең балалары, улар арасында төрле мөнәсәбәт, уны бит уйлар кирәк. Опекунлыкка алу да күбәйде бит инде шул вакытта психологик яктан да, чөнки проблемалар туа ана шундый гаиләләрдә лә. Шуның өчен ягъни бүген үсмерләрнең иңенә һалынган проблемаларда яуаплылык та зуррак дип әйтәбез. Шулай дип әйтергә лә була. Монда менә тагы бер мәгълүмат әйтеп китәм. Өләсәйләр, олатайлар институты юелды дип әйтергә, юелып бара дип әйтергә мөмкин. Чөнки элек киң гаиләле, өләсәй, олатай акыллы, тәрбия бирүче функция үтә ине. Хәзер кайбердә менә әле яңрак ягыһыннык кына шул турыла һүз булды бит, квадроберлар, өләсәһе теге янсәрен квадробер итеп алып йөри. Монда кайбердә менә өләсәйләр, улар теге балаларның колы һамак. Балалар менә бала ни теләй шуны эшләгән һамак бит инде. Тәрбия бирүче, ниндидер кимәлдә акылга һалучы түгел. Бала үҙәккә куела хәзер. Менә шул мәгънәле әйтәм инде. Һәм шуга ул бит инде ихтирамга лаек, игътибарга лаек өлкән буын вәкилләре һәм улар үзләренең кыйммәтләрен таратучы менә был функция юелды. Тулыгынса юк дип әйтеп булмай. Ләкин был бит мөһим ине элек үткән тормышта. Гомумән безнең җәмгыятебезгә хас булган һәдәтләрнең береһе ул. Алларда кешеләрне киселәү. Әмма ошо сектор димәк хәзер юела бара. Кем ул, кем кесе икәне аңлашылмай. Бала менә әлеге баягы менә әхлаки канундар, әхлаки кагыйдәләрдә лә теге икеләнә, аңламай, белмәй, нимә яхшы, нимә насар икәнен дә уны бит инде шу өләсәй олатайлар да үтәй торган. Хәтта менә битарафлык
күсәйде дип әйтергә лә мөмкин. Хатта күршеләге инәй дә берәм әйтеп китһә, игътибарлы булһа, менә бер-береңә менә дуслашып, бергә яшәү, менә гомумән традицион гаиләнең менә шулай таркалуы һәм уның менә функциялары кәмүе менә ошо хәлләргә алып килә. Һәм ошонда сиктәр тагыла безнең ысынбарлыкка параллель булган тагыла бер дөньяла, ул бөтенләй юйылган дип әйтсәк була, ул онлайн тормыш шулай бит. Менә мәгълүматлаштыру дөньяһы, менә гомумән баланы тәрбияләгәндә бит инде бала ата-әсә, өлкән буын вәкилләре аша тормышка инеп китә. Менә был социаль селтәрләр, интернет килеп инде лә, өлкән буын вәкилләре бик ул өлкәне белмәй, бала үзе инеп китте онда. Унда бит инде берниндәй дә кагыйдә, сиктәр юк. Һәм менә теге каты бәгырьлелек, менә мин игътибар итәм, нишәп шулай каты бәгырьлелек күбәйде икән дип, хатта менә социаль селтәрләрдә карайым, хайвандар, йырткыч хайвандар ашай бит инде башка хайвандарды. Шуларны бит видеога төшереп күп халалар. Уны бит балалар да күрә. Ул әлбиттә табигать ул шулай корылган, ләкин уны бит күрһәтеп, каты бәгырьлелекте тагыла без масштабын киңәйтәбез. Һәм кеше өйрәнә шул каты бәгырьлелеккә. Шуның аркаһында ла китә бит инде яберләү, физик яктан көчләү, буллингтар китә бит инде. Шуның өчен ул менә нормаль күренеш һәм ниндидер шул күренештәрдән канәгатьләнү алган һәм ул бит инде бөтенләй һәйбәт күренеш түгел. Бына баланың тап буллингтың корбаны я булмаһа үзе агрессия яһаусы сыганагы булганлыгын нисек белергә мөмкин? Ниндидер балалагы характер хадаттарына карап, я булмаһа ниндидер үзгәрешләргә карап. Әлбиттә, монда кайбердә бит ниндидер тестлар, диагностика дип уйлыйлар, ябай күзәтү, игътибарлы булу. Баланың тәртибе капыл үзгәреп китергә мөмкин, агрессив булып китергә мөмкин, кәефе үзгәреп китә, депрессив, илаусан, курка. Шулай ук мәктәптә, мәсәлән, ата-әсәләр яки укытучылар да игътибар итәргә мөмкин, бәлки уның әйберләре бозылгандыр, киемдәре таушалгандыр, йыртылгандыр, төймәһе юктыр, уны кимдер бит аны яберләгән, уны игътибар итәргә. Без игътибар итмәбез мөмкин, шулай бит. Мәктәптә, мәсәлән, ул класска иң беренче килеп инә, яки ул килеп инһә, башкалар шыбырлашып аныман нисектер һөйләшмәйдер. Ул күз алга ташланып тора бит инде. Яки ул мәктәп укып бетһә, ул иң беренче йөгереп чыгып китә, артыннан китмәһендер өчен. Яки көтү тора ударак буларга әйтеп киткәнен. Менә шундый ниндидер сәер күренештәр була. Агрессияга, мәсәлән, ул ынтылган менә агрессорлар, уларда бит инде үзенең агрессияһын ыңгай якка ебәрә алмаганга шул юлга басалар. Нимәләрдер өчен, уй салалармы алар, ниндидер бер үзләренең комплекстарын шул әйтеп нисектә булһа арына. Чөнки менә эмоциональ интеллект дигән нәмә бар бит инде. Гаиләлә эмоциялар менән, мәсәлән, һин усалланаһың, һин агрессив, нык янең көйгән вакыттар була бит инде. Бына шул вакыттарда ла, шундый вакыттарда була, һин янең көйһә, һин агрессив булһаң, һин насар түгелһең, был хәл, шундый хәлдә шулай булуы ла мөмкин дип, гомумән балаларны өйрәтергә кирәк. Чөнки ул гаиләлә шул агрессия эмоцияны сыгарырга өйрәтмәһәләр, ул башка ердә сыгара. Шулай ук теге социаль рольләргә өйрәтергә кирәк. Һин мәктәпкә бараһың. Мәктәптә кагыйдәләр бар, мәктәптә расписание бар, мәктәптә үзеңне шулай тотырга тиешең. Чөнки өйдә теге һин безнең гаиләнең кумиры дип үстерәләр дә, тегендә баргас, менә кичә генә бер ролик күрдем интернеттан, мәктәпкә ата-әсә барып әрләп тора инде укытучыны, яберләп, насар һүзләр әйтеп, минең баламдан да шәп бала юк дип. Әлбиттә, мин дөймләштермәйм, ундай ата-әсәләр бик күптер дип исәпләмәйм. Ләкин бит инде мәктәпкә, социаль мөхиткә әзерләгәс, әйтергә кирәк, менә был рольга ла уны әзерләргә кирәк. Һәм ундагы һин өйдә нисек тотаһың, унда һин үзеңне икенче тотырга тиешең, чөнки унда дөйем кагыйдәләр бар дип, менә шул ябай гына нәмәләрне һөйләшеп, аралашып, хатта уйнап карап, максатлы рәвештә, шул вакытта бала рольга инеп китә. Бына был осракта үсмернең ата-әсәһенә кайтып нимәләр һөйләве, шуның аркаһында килеп сыккан хәл дип аңларга мөмкин. Әлеге вакытта белгечләр әйтүенсә, үсмерләр һәм яшьләр арасында бөтен нәмәне инкар итү, ягъни поколение нини һәм башкаса аталаулар, төрлесе атала, шуларның артуы күзәтелә дигән борсылулы фикер кузгатыла. Бына әгәр дә үсмер бөтен нәмәгә битараф икән,
Бұл шулай ук сигналдыр нимәләр турында. Әлбиттә. Чөнки моны битарафлык тагы нименән килә? Нимәнелер теләү, нимәнелер эшләү, ул безнең ул бит кыйммәт, безнең ценность дип атала бит инде. Бала нимәнелер теләп өлгермәй, уга әзер биреп куялар. Ул теләп тә өлгермәй, уга Димәк, максат һәм бурычлар куярга белергә өйрәтергә. Максат һәм бурычлар. Моны мәсәлән, ягы без үзебезнең бәлки сакта үскән дусларма аралашкан шулар әйтә инде. Без бит билмәндә яңа елда гына ашай торгайнык ди. Кеше бит көтә белмәй, кеше нимәгәлер максатка ынтылырга, уның өчен бит әзрәк вакыт кирәк. Уга шуны ата-әсәләр, әгәр дә көн һайын һин матур киенәһең икән, көн һайын һин байрам һамак ашайһың икән, уның кыйммәте югала бит. Менә яңа елды көтүп алырга, ниндидер байрамдарды көтүп алырга. Әгәр дә һинең өчен көн һайын байрам икән, ул моны ысынлап та битарафлыкка, тормыштың менә яме югалуга алып килә. Шулай ук теге балалар кайбердә ата-әсәләре менә теге яшәү өчен алыш бара бит инде, гонка дигән һамак. Нисек өлгерергә, нисек эшләргә, нисек булай торга, нисек тегеләргә дип яшәгәнде күрәләр дә, мин ул айтып ызалап йөрүем килмәй, улар һамак, улар йонсойдар, арыйдар дигән фикергә лә киләләр. Шуның өчен һәрвакыт моны максаттар, бурычлар һәм уга өлгәшү, кайбердә бит тиз генә уңышка өлгәшкеләр килә. Бары белгес булыр өчен бер 10 ел үтәргә тиеш, ул нормаль күренеш. Үзен дөрес баһалай белергә тиеш, үзенең мөмкинлекләрен. Менә шул турында әлбиттә һөйләшергә кирәк. Ягъни үзеңнең уңыш серләрең белән дә ортаклашырга, бында үзеңнең үсеш юлында балаларга һөйләү мөһим. Һезнең бүгенге әйткән кәңәшләрегездән иң мөһим һыгымта ул балалар белән аралашу, һөйләшү һәм уларны күзәтү. Әлбиттә. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова һөйләштек. Һау булыгыз.